Күңелле җомга кичләре теләп, Саба дулкыннары телевидениесының тапшыруларын алга таба дәвам итәбез. Һәм игътибарыгызга җырлы бүләк тапшыруы. Бүген безнең студиябызга котлау хаты килде һәм без зәңгәр экраннар каршына Көйек авылында гомер итүче Ибрахимова Римма Газизҗан кызын көтеп калабыз. Исәнмесез, хөрмәтле телерадио компания хезмәткәрләре. Сезгә эшегездә зур уңышлар, гаилә бәхете, саулык, сәламәтлек теләп калабыз дип башлана әлеге котлау хаты. Матур теләкләрегезгә бик зур рәхмәт. Көйек авылында гомер итүче безнең өчен кадерле булган әниебез, яраткан әбиебез Ибрахимова Римма Газизҗан кызының туган көне. Җир йөзендә иң газиз, йомшак, киң күңелле, ярдәмчел, без балаларың дип üzülеп торучы әниебез. Сине ихлас күңелебездән матур бәйрәмең, туган көнең белән котлыйбыз. Кадерлебез, сиңа саулыкның ныгын, шатлыкларның иң зурысын, бәхетнең нурлысын, озын гомер, күңел тынычлыгы, әтиебез белән мул тормыш телибез. Тигезлегегездән Аллаһы Тәгалә аермасын. Ике дөнья бәхете насыйп итсен. Без балаларыгыздан кадер-хөрмәт күреп, оныкларыгызның куанычын тоеп, һәр туган көнгә сөенеп, рәхәттә, бәрәкәттә яшәгез. Әтиебез белән безне, өч улыгызны кадерләп үстереп, үз юлыбызны табарга булышканыгыз, яратып кайгыртканыгыз өчен мең рәхмәт. Әти белән безне сөендереп, озак яшә әле, әниебез. Әле һаман без диеп яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та, аз булыр күк әни синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Без телибез сиңа бәхет әни, һәр вакытта бул үз көчеңдә. Сине шулай исән имин күрү, бәхет бит ул безнең өчендә. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчендә. Әти белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлап йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Иң изге теләкләр белән әтиебез Кәфил, улларың Динар, Дамир, Венер, киленнәрең Миләүшә, Динә, оныкларың Данил, Ясминә һәм Әнвәр диелде әлеге котлау хатында. Хөрмәтле туган көн иясе, Көйек авылында гомер итүче Ибрахимова Римма Газизҗан кызы, сезне без дә ихлас күңелдән туган көнегез, үзегезгә генә хас булган бәйрәм көнегез белән котлыйбыз. Иң мөһиме саулык, сәламәтлек бирсен Ходай. Аннан да кадерлерәк берни юк. Ә инде алга таба тигезлектә тормыш иптәшегез белән бер-берегезгә пар булып, терәк булып, балаларыгыздан рәхәт күреп, оныкларыгызның куанычын тоеп, матур гомер кичерегез. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга иң матур җырыбыз да эфирыбызда урын алыр. Рәхим итеп карагыз һәм тыңлагыз. Күңелләрендә яшьлегемә кайтуларым, йөгереп йөргән су буйларында кайтыр идем шул чакларыма, бер булса әйтер идем. Каеннарым сагындыра, чишмәләрнең шелтер аккан суларын ниттыра, белгән булсам артыннан куып тотканын ачыр идем кебек яшьлегем утларына әйтер идем. Каеннарым сагындыра, чишмәләрнең шелтер аккан суларын ниттыра, белгән булсам артыннан куып тотканын ачыр идем кебек яшьлегем утларына. Сызылып кына таңнар атканда, күз алдымда йөргән юлларым, сагынып керәсең төшләремә. Эх,
yaşligim Minim yaşligim Eytir idim Oyunlarım sağındıra Şişmelerinin şilidir Akan sularım yuttura Bilgen bulsam Ortından kuvvet tutkanın Başır idim Kübük yaşligim utlarına Eytir idim Oyunlarım sağındıra Şişmelerinin şilidir Akan sularım yuttura Bilgen bulsam Ortından kuvvet tutkanın Başır idim Kübük yaşligim utlarına Eytir idim Oyunlarım sağındıra Şişmelerinin şiltir Akan suların yutura Bilgen bulsam Ortından kuvvet tutkanın Başır idim Kübük yaşligim utlarına Eytir idim Oyunlarım sağındıra Şişmelerinin şiltir Akan suların yutura Bilgen bulsam Ortından kuvvet tutkanın Başır idim Kübük yaşligim utlarına Başır idim Kübük yaşligim utlarına Җырлы бүләк тапшыруына килгән котлау хаты бүгенгә менә шул иде. Без хөрмәтле туган көн иясен тагын бер мәртәбә бәйрәме белән тәбрик итәбез. Сәламәтлектә, иминлектә, матур тормышта, алга таба да күңелле итеп яшәүләрне сезгә Ходай насыйп итсен дибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесының чыгарылышы шуның белән инде ахырына да якынлашты. Без сезнең барчагызга да матур яллар телибез, инде әниләребезне якынлашып килүче искиткеч гүзәл бәйрәм әниләр көне белән котлыйбыз. Без сезне бик яратабыз.